Бәйрәмгә ашыгучы Нурлатның данлыклы нефтчеләрен башкала йолдызлары менә шулай сәламләде. Җырчы Алсу Әбелханова, Алина Шәрифҗанова чыгышлары идарә җитәкчелегенең үз хезмәткәрләренә әзерләгән сюрпризлары шуннан башланып китте. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе алып баручысы Алекс Сафикановның оста итеп сөйләүләре сәхнәгә чыгучының һәрберсен шаян сүзләре белән кәефен күтәрүдә ял итүчеләр күңеленә хуш килде. Нефтчеләрнең быелгы һөнәри бәйрәме Татарстан нефть чыганакларын эшкәртә башлауның 70 еллык юбилей көннәренә туры килә. Һәм әйтергә кирәк, Нурлат нефтчеләре аны зур хезмәт күрсәткечләре белән каршылый. МГДУ успешно внедряет передовые технологии, выступает инициатором новых начинаний и дел. Именно у нас наработан уникальный опыт тесного и плодотворного сотрудничества с малыми нефтяными компаниями, сдающими добываемое им сырье на установке и подготовке нефти. Наше управление является пионером в добыче битумной нефти методом гравитационного дренажа, использование технологий одновременной эксплуатации скважин и закачки воды, используя гидропривода при одновременном разделе эксплуатации двух пластов на одной скважине и многих других новейших технологий. Бәйрәм исә тантананың төп геройлары нефтчеләрне бүләкләүдән башланып китте. Мактау кәгазьләре, рәхмәт хатларын тапшыру, мактаулы исемнәргә лаек булу, район һәм шул исәптән республика икътисадын үстерүгә, кешеләрнең тормышын мул итүгә өлеш керткән нефтчеләрнең фидакарь хезмәтен бәяләү булды. Идарәнең хезмәт һәм хезмәт хакы бүлеге җитәкчесе София Хәмәтгалимова Татарстан нефтчеләр гаиләсенең бер әгъзасы булуы белән ихластан горурлана. Бәйрәмдә аңа Россия Федерациясе энергетика министрлыгының мактаулы нефтчесе дигән исем бирелде. Я вообще-то, конечно, не ожидала такую награду, потому что за свой труд, я считаю, зарплату получала каждый месяц. Поэтому за свой труд я получаю каждый месяц. А это уж, спасибо руководству, спасибо начальнику, который в свое время поверил, рискнул. Он, до его приезда я была ведущим инженером, заместителем начальника отдела. Он приехал через полгода назначил начальником отдела. Вот уже это в 2004 году, это сколько получается, 9 лет. Идарәнең тагы эш хезмәткәре Татнефть ачык акционерлык җәмгыятенең мактаулы нефтчесе исеменә лаек булды. Икенче нефть һәм газ чыгару цехы операторы Николай Темников, НКТ сервис җәмгыятенең слесаре Рәшит Гайфетдинов һәм идарәнең баш метрологы Ирек Минзарипов иделәр алар. Бу кранны үзем сайлап, үзем укып, үзем эшләргә тотындым. 30 еллар эшлим хәзер. Авырлары да булды инде, хәзер яхшы, организациябыз яхшы, начальство, җитәкчеләр яхшы. Һәр берсе. Бөтен гаиләбез белән чыгып шулай ял итәбез һәр елны. Погода да безнеке булды, мотор. Работаю 26 лет, без отрыва. Как с армии пришел и устроился на работу, вот у меня есть. Раньше работал по ПД почти 20 лет, сейчас по добыче уже 7. Спасибо, что оценили мой труд. Бәйрәмдә узган ел нәтиҗәләре буенча иң яхшы цехлар исемлегенә керүчеләр дә бүләкләнде. Ә менә җир катламы басымын тотып тору цехы звеносына һөнәри бәйрәм узгач та чемоданнарын җыярга туры килмәгәе. 17 август көне Әлмәт шәһәрендә узган һөнәри осталык бәйгесендә җиңү яулаган 3 хезмәткәргә Төркиягә юллама алыр өчен сертификатлар һәм савыт-саба юу машиналары тапшырылды. Ә менә идарәнең нефтьне комплекслы әзерләү һәм суыртып агызу цехы спартакиада нәтиҗәләре буенча беренчелеккә лаек булды. У нас цех большой, он насчитывает 220 человек, все молодые ребята. У нас в цеху организованы 2 команды, которые участвуют в спартакиаде МГДУ Нурлатнефть в течение года с сентября месяца. Уже неоднократно, это уже 7-й раз, это точно минимум, 7-й раз мы занимаем первое место. Я просто хотел поблагодарить свой коллектив, ребят всех, что спасибо большое, они вклад большой вносят, поднимают цех на уровень победителей призовых мест. Благодаря им цех находится на всех первых местах и старается подготавливать нефть первой группе качества. Кочак тулы чәчәк бәйләмнәре, күкрәктә мактаулы билгеләр, кулларда тырыш хезмәтне чагылдыручы рәхмәт хатлары бәйрәмнең рәсми өлешеннән соң нефтчеләр чынлап торып күңел ачарга кереште. Спорт ойыннарында катнашу дисеңме, балаларны шатландырып батутта сикерүме, тәмле пылау белән тамак ялгап алумы, Нурлат нефтчеләрнең эшли дә, ял итә дә белүенә тагын бер кат инандык без. Искиткеч күңелле бәйрәм. Балалар рәхәтләнеп уйныйлар, күңел ачалар. Бик ошады безгә. Без килдек менә бүген ял итәргә. Гаиләбез белән бик әйбәт бәйрәм.
бик матур, балалар içinde бик көп. Батут бар, карусельләр бар, бик зур рәхмәт. Татнефтька шундый бәйрәм оештырганы өчен бик күңелле. Ирләребез нефтче булган белән без бик гөррланабыз.